Зей үзек хастаханасында ятушы балаларның дәвалау курслары хәзер күңеллерәк узачак. Балаларга яңа уенчыклар, уку кирәк яраклары, кызыклы китаплар бүләк иттеләр. Алар барысы да Бердәм Россия партиясе оештырган батырлык тартмасында иде. В ходе акции «Коробка добра» для наших детей принесли подарки для их выздоровления, для поднятия настроения и для продолжения, сказать, увеличения их грамотности, чтобы они играли и быстрее выздоравливали. Балалар процедуралар вакытында стресс кичерәләр, куркалар. Шул вакытта алар кулына уенчык тоттырсаң, сабыйларның кәефләре күтәрелә. Бүгін дәваханада 11 бала тернәкләнү уза. Һәркем бүлеккә ия булды. Очень много, конечно, они переживают, когда лечатся, плачут, за это, тоскуют по родителям. Ну, надеюсь, что вот эти подарочки, эти игры помогут им быстрее восстановиться, вернуться домой. Кичкенә Ксения шушы көннәрдә генә дәвалау уза башлаган мотор уенчыклар күреп, аның шунда ук кәефе күтәрелде. Очень весело нам будет, да? Будем читать сказки, да, с лошадкой играть будем. Да, будет не скучно нам тут лежать. Батырлык тартмасы акциясеннән изге күңелле хәйриячеләр Зейнең кайбер оешма предприятиеләрдә читтә калмады. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.